матур мезгилләрен, вакытларын күрмидән калабыз кебек. Әмма мин алай дип әйтмәс идем. 27 ел буена без бергә яшәгән дәврдә матур яшәдек һәм әйләнә-тирәдә күңелсез булган чакларда без бергә синең белән һәрвакыт аларны җиңеп чыктык. Һәм инде әлбәттә киләчәктә дә шулай яшәргә ясый. Сиңа озын гомер телим, саулык, сәламәтлектән аермасын Аллаһ Тәгалә. Яраткан халкың күтәрсен, җырларыңны көтеп алсын. Иҗат уңышлары. Мин сине яратам. Балларыбыз белән сиңа бик күп сәламнәр җиткерәм. Вот и 50. Хотя нет, так, только 50. Меня всегда восхищало то, что ты, несмотря ни на что, всегда улыбался, не сдавался и шел вперед. Ты заставляешь искренне улыбаться других, чем я на тебя стремлюсь быть похожим. Потому что это самая добрая твоя черта. Я тобой очень горжусь, и одно из того, что я хочу пожелать тебе, это того, чтобы ты никогда не терял свою харизму. Мы тебя очень любим. Мы рядом. Әтием, туган көнең белән. Синең әле барысы да алда. Син миңа һәр вакыт таяныч. Киләчәктә мин дә синең таянычың булырмын. Һәм сиңа уңышлар телим. Әни белән тур яшәргә язсын. Әти, мин сине яратам. Мин сиңа саулык, сәламәтлек телим. Мин сине бик тә яратам. Сынатмадым.